Үйде кіші бар ма? День добрый! Hayırlı gün. Ой. Можно? Mümkün mü? О, здрасте, сәлемсіз. Қаушадыңыз, да? Сіз менден қорықмаңыз, иә? Я из милиции, капитан Зиновьев. Не келдің? Ну как же, сізні бит алағандар? Алағандар? Ну, юртыңызды басқандар? Басқандар? А сен қоян білесің? Неме тұрда бір кімге де хабар етмеді. Сізні талағандар, инде бірінші тапқыр ғана да түгел екен. Юртыңызды бит инде бірнеше тапқыр басқандар. Боласындар. Бары бір кімге де хабар етмейін шәкмін. Так, мен отырайым әлі, еме? Siz gurur kişi da. Bu aralaşmamışı kişiler, alar обычно gurur bulalar indi. Sizden kibikler razный kaygılar bilen ortaklaşmayın. Ну, subayna kılar söyledi indi, subayna kılar. Kimdir yırtığız, ne gel alıyken siz bir kimge de haber etmeysin. Вот меня как-то интересно sayırtıyız da siz. Почему ж милиция обращаться etmeysiz, ha? Обращаться туда неме ғана. Сіз бір қошанда тәртіп ұраштыра алмайсыз. Әлбәттә, барысы да сезнең шикелле дәшният сала. Мен де ошысын ошаған, яшысын яшаған. No. Үләргә ошыкмалы син абзый. Ладно, давайте. Нәрсәләрегезне урлаганнар? Ну, Былтыр тунны киіз итекләрем алғаннар иде. Быйыл шидек Балтайыққа шықты. Бір яңа фуражкам белән костюм. Ветро. Ой, топор. Ярар, абуйыңыз нәрсә? Hiç аңлай алмайм. Бұл юлы ақтарғаннардың ақырысы. Мында алырлық бір нәрсе де қалмады бит қазір. Да уж, да. Ну ладно, ғариза язасызмы? Жоқ. А кімнен шикіләнесіз? Бір кімнен де шекленмейм. Так. Мен айтам, орман қожалығы болса да, сіздің мұнда бек ұқтыныш түгіл, а? Шушы, күміш көл тиресінде нендегіне тірегелем шу алың, бандит, наркоман, барысына бар. Мұнда бет қорқыныш. Қазір қоя қорқыныш түгіл. Да. Слышите-ка, Зарифа бey, а почему же сіз шаллаға ғана, ола қыз янына ғана көшіп кейдіңіз, а? Олымы да білесің мұны. Керегі шықмасмы деп мен сізіне қақта біраз ғана информация жеғаным. Балалар мені өзлеріне шақыралар. Ну вот, тем более, негінде шында ғана рәқатланып ешеміз. Мында тудым, мында өстім, шушында ғымыр кешірдім. Мыннан зиратқа да яқын. Қатыным Кәшифә шында көмілген. Ол зиратқа шаладан да келіп еріп бұла бет. Мен күн сайынаның янына барам. Анашыла. Вот, Зарифа бey, оказывается, субай кішілері сізні Kuku Zarife deyip yırtıyorlar iken, tilsiz kuku deyip aytmışlar da var. Kuku это кукушка. Tilsiz это не мой, значит не моя кукушка. Желай mı? Бек қызықсыну шағын кіші болып шықтың әлісі. Желайдыр, профессия жыл бет біздің. А вот казак, а почему же kuku? Біздің нәсілінің құшаматы ол. А не үшін tilsiz kuku? Көрелі, капитан, сен керекмеген сұрауларыны артық көп бересің түгіл ме? Да, ғафу. Значит, yırtığızını talаушы бойынша ғариза язырған едіңіз жоқ енді алайса. Керек деп санамын. Яқшы. Бигей бет. Алайса кетем. Жолайда келуімнің сәбәбіне қағылмаған тағын бір гіне сұрау беруге рұқсат бе? Sıra. Siz 39-40 yıllarдағы Совет Фин соғышында қатнашқансыз екен. Бүйік Ватан соғышында да қатнашқансыз. Рядовойдан офицер болғансыз. Дан орденларының тулы кавалері екенсіз, шулай ма?
No, Zarif abi. Muqayasın Allah, ha? Нәрсе ол ала? Орденнар мı? Мен аларның қазір керегі yok. Мен тизден Кәшифәм янына кетем. Теге дөньяға. Siz, neужели sizni bu yoqti dunyo bilan bir nida beyler? Әгәр bir кешенең моннан күп еллар элек үлмеше исән калып, туган иленә исән сау кайтып җиткәнен белсәм, тынычлап үләр. Kim ol kişi? Duydum min senden. Sen ne yaptın şimdi ya gidirege bakın. Бар, ашуланма миңа. Yok önümde Zarif abi siz nerse? Abi grek seyir kişisiz. Шулай шул. Benim bit sizge nişikte bulsa yardım itesim kilgen idi. Сен ярдәм итә торган кешегә ошамагансың. Atı yok kalsız. Siz bittiğini bütünlüğü de bilmişsiniz. Белмим. Беләсем дә килми. Белергә дә теләмим. Oldu. Хуш. Прощай. Buldu. Hoş kız, hoş. Sana! Verdik! Kurkam! Nersiler kurtarsın? Sanlardan gumumen kurkam. Umumen kurkaksın! Eye şu. Mine kaytırga kira. Yirtte biteli. Senin bile ormanda yürgenler bilse berre fikre. Sen sanlardan tugel, etiğinden kurkasın. Sünneti bitu. Mine, urmanda yürümey kayda yere gindi tağın. Oğul kızga kilirge koşmaysın mena. Eşpiyon şekilli urman ağzından sizning subay ağılın küzetip burma yollardan kaçan benim Кәшифәм келер екен deyip зарығып күтіп ятам. Şidden bulsak kötme. Әміне неге ауылыңызға келуімнен қорқасың? Uyalap. Bir-birimizni yaratqaş аны kişiler sizse de birini түгіл енді. Mine bir künde etiyeydi. Kızı seni ormanda lesnik malay bile kurgenlerdi. Nindi lesnik deyip aytıp taşladım. Başını jülerge salma bizde lesnik birovgine. Ene Kukkı Habib Rahman'ıdır. Mine şunam baş keser malay bile ormanda yürgenigizini kurgenlerdi. Madredi. Yadıraq silkip yanadı. Жер тешіктеріне çıkıp кетердей болдым. Баш кесер болырлық нәрсе іштеген әнімен. Ауылымызға келген сайын бірәрсе біле сұғышып кетесің. Соң ауылымыздың жігітлері шундай бәйленшік болғаш. Міне мен шуңа да келуіне қаршы. Нәрсеге көре? Ауылымыз жігітлері сені дұшман еткенге. Соң бит сен Субай ауылының ең шебер қызы, шуңардан күндешіп келмейіне қинамақшы бол арада. Ama түгел. Sen өзің шуңдай. Білесің? Қырғай. Sen bir dala bilen redlet silen şəhəd almışsın. Orman kişisi indi o. Şureli. Köl. Qarayla Zarif. Mine benim senden көптен сұрайсым келе. Нәрсе сұрайсың келе? Mine ne işlep sizдің қошаматығыз көкі? Білмейм, урманда яшагенgedir. Kızı Kukkı Habib Rahman'ı. Kukkı Zarif'ı. Ey! Kukkı Zarif'ı! Kukkı!
Нишләп килсен? Субайда акылга тулы кеше сирәк бит анда. Шуңарга күрә мин Субай халкына бераз искиткә белән карыйм. Ашуым да килми, исем дә китмәй. Нәрсә дип торам? Димәк, менә мин дә тулы түгел. Акылга зәгыйф булмасаң, урман хәтле урманга килеп йөрер идеңме? Хыятсыз! Менә моннан соң аягымны да атламыйм. Алайса мин үләм. Минем бит һәр көнем гел сирегенә уйлап үтә. Мин дә бит гел сине генә уйлап йөрим. Тиле булсаң да. Синнән башка бу дөньяның бер генә дә яме булмас иде. Көз булса минем ике күзем сезнең урман ягында инде. Әйтерсеңләр, бөтен яшәвемнең мәгънәсе шул тарафларда. Әле син белмисеңдер. Нәрсәне? Мине армиягә алачаклар. Мин ишеттем инде. Каян ишеттең? Авылда сөйләштеләр. Авылыбыздан китәсе егетләрне атаганнан соң сине дә әйттеләр. Шунда минем йөрәгем жу итте. Минем әле моңа ышанасым килмәде, үзем бу турыда әйтмәгәч. Бәлкем китмәссеңдер дип тә йөрдем. Димәк, армиягә алачаклар. Дөрестән дә. Әйе. Бик яман су булачак икән. Урманда бер күке кими яшәр. Күкләрнең берсе кычкырмый торачак икән урманнан. Авылыбыз ягына таба. Сиңа кызык. Кызык түгел миңа. Мин инде үземне кая куярга белмим. Өйдәгеләр нык борчылуымның сәбәбенә төшенделәр ахрысы. Куркам мин никтер. Нәрсәдән куркасың? Син барасы армиядан куркам. Җибәрәсем килми анда сине. Җегет кеше красноармеец булырга тиеш инде ул. Бер! Ике! Кәшифә, санамыйк. Санамыйк, Кәшифә. Яра. Санам. Кәшифә, теге җырыңны җырла әле. Күбрәк сана. Күбрәк сана. Санга суга. Санар санарны. Гомер диспәсенең төймәләре. Икәү бергә узар елларны.
Рахмет, Кәшифә, рахмет. Ник фоторәсемемне сорамыйсың? Бармы ни? Инде оныткан да. Рахмет, Кәшифә, рахмет. Әле тагын бер әйбер бирәм мин сиңа. Бусы да миңамы? Соң сиңа булмый кемгә булсын инде? Кәшифәм! Ой, хаты кызмат, хиле. Барып җитү белән хат яз. Ярар, язырмын. Син мине көт инде. Мин сине белән хәзер үк көтә башладым инде. Шулай, Кәшифә, көткәндә вакыт узак бара инде ул. Арнәдә сезне тик тотмаслар, монда сагышланып утырырга вакытым да булмас. Шулай, солдатка айда да тыңгылык юктыр инде ул. Ә мин педучилищега керәм. Ничек миңа бу турыда әйтмәгән идең? Әллә кайчан әйтергә җыендым. Моңарчы икеләнеп йөргәнгә әйтергә ашыкмадым. Инде менә син дә армиягә киткәч, вакытың да тизрәк узар. Аннары мине мохтаҗчы буласың килә. Шундый хыялым бар. Ә укуга чумып, мине онытмассыңмы соң син? Соң менә карыйбыз инде нәрсә кыйммәтрәк. Укумы, әллә менә синме? Каман көләсең син мине! Шундый, Кәшифә, алай кешеләр карап тора. Мин нишлисем? Белсәң иде сине ничекләр җибәрәсем килмәгәнне. Мин инде ничә көн әтиәнидән качып җылыйм да җылыйм. Кәшифә, җылау ярый инде дә. Ләкин болай ук түгел инде, Кәшифә. Мин бит үземнең газабымны, борчуымны киметер өчен синнән көлгән була. Көл әйдә, көл, Кәшифә, миннән, көл! Карале, Кәшифә, хәтерлисеңме син безнең кушаматыбыз белән кызыксынган иде? Ничек кызыксынган идем? Менә нишләп безнең кушаматыбыз күккә дип сораган идең? Әйе, Әйтимме? әй. Менә безнең нәсел урманда яшәгән бит инде. Бабамның бабасыннан алып. Минем әти бәләкәй чакта 4-5 яшьлек булгандыр. Күке тавышы ишетелгән якка таба киткән. Күке кычкыра да кычкыра икән. Менә әти һич кенә дә таба алмый. Каядыр менә якында гына да шикелле. Ә үзе күренмәй. Менә шулай агач башларына карый йөри торгач, адашкан бу. Бик озак эзләгәннәр әтине. Инде көн кичкә авышкач, бабай субайга төшеп халыктан ярдәм сораган. Бөтен авыл белән урманны капшый торгач, әтине эзләп тапканнар. Җылап, шешенеп инде тәмам тавышсыз калып, зур бер агач төбендә калтыранып утыра икән. Нишләп менә монда кирип адаштың соң син дип сорагач, күкене эзләдем дип җавап биргән. Менә шуннан әти мәңгегә Күке Хәбибрахманы булып калган. Хәзер инде менә миңа да күчте ул кушамат. Күке Зарифа булып йөри. Һәм һич кенә дә гарьләнмим. Тынычландыңмы? Ярый, сау бул. Мин синең исән-сау әйләнеп кайтуыңны көтәм. Кәшифә, үпкәләткән чакларым булса, гафу итәрсең. Үпкәләткән чакларың бар. Хуш, Кәшифә, хуш! Хуш, Кәшифә! Хуш!
Uğurlaganlar! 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 Рота, Tukta. İpteş kızılarmeyitsizlar. Finnar үзләрен аямыйча каршылык күрсәтәләр. Безнең тарафта аларның контр һөҗүме көтелә. Оборонаны урман авызында тотачакбыз. Саклыкны, уяулыкны бердә югалтырга ярамый. Урманда агач башларында урнаштырылган гамакларда фин снайперлары булу ихтимал. Күкеләр дибез без аларны. Аларның күбесе җаннарын фида кылырга әзер. Аларны үлем куркытмый. Димәк, безгә тылда да тыңгылык юк. Менә ярдәм килергә тиеш. Нәкъ безгә ярдәмгә киләчәкләр, чөнки безнең базада гаять әһәмиятле йөк һәм шул йөк белән килгән махсус кешеләр бар. Барысы да аңлашыладыр дип уйлыйм. Рота, таралыгыз. Анатолий Евсеевич, Анатолий Евсеевич. мы с тобой подобрали 5 человек. 5 кеше билгеләгән идек. Хәтерлисезме? Хәтерлим. Бир син аларны миңа. Минем былай да кешеләрем аз. Бу серле снарядлар өчен мин НКВД капитаны Зимин җаваплы. Сезнең 12 кешегез бар бит. Алар кәгазьдә генә хәрбиләр булып саналалар. Алар бит химиклар, физиклар. База тирәсенә әйләнеп капшап чыгарга кирәк. Шуның өчен 5 кеше сорыйм мин синнән. Күкеләр шүрләтә мине. Безнең база тирәсендә фин снайперлар юк. Мин ул минуттан әйләнеп киләм, алар мине монда көтсеннәр. Шаталов! Я! Расуханов! Я! Северёгин! Я! Яхно! Я! Зайнули! Я! Выйти из строя! Мин отаган солдатлар алга чыгыгыз. Сез капитан Зимин янында каласыз. Нишләргә тиеш икәнегезне ул үзе аңлатыр. Отделение командиры итеп Шаталовны билгелим. Назначаю Шаталова! Есть! Зиминне көтегез, ул хәзер килеп җитә. Есть! Нәрсә? Складларны караулыйбызмы? Будем охранять! Шайтан белсенме. Хрен его знает. Тартырга калдырасыңмы? Калдырырмын. Ишетәсеңме, Шаталов? Нигә дип безне калдырдылар монда? Белмим. Исе шәп. Пахнет здорово. Трофейныймы? Әйе, чөпчен фин сигарета. Тагын бармы? Соңгысы. Последнее. Ваня, ишетмисеңме әллә? Нәрсә кирәк? Безне нигә аердылар да ни өчен монда калдырдылар? Син чукракмы әллә, әйттем бит инде, белмим. Өлкәнебез булгач, беләсеңдер дип уйлаган идем. Ә ул капитан кем әле? Оныттым. Зимин. Ул НКВДанмы? Из НКВД? Ник дәшмисең, Шаталов? Шаталов, чё молчишь-то? Әйе. Особый отделдан шунда отделлар бар, кычкырып сөйләшмә. Таптан гына утырыгыз, күп сөйләшәсез. Болтайте много.
Сөйләшсәк ни? А что не поболтать? Бәлки без соңгы тапкыр сөйләшәбездер, бәлки бүтән насыйп булмас. Син ни әйтмәкче Что ты буласың? этим хочешь сказать? Мин кадерле Асланбек Русуханов, шуны әйтергә телим. Безне дә күкеләр итеп куярлар ахырсы. Кукушками сделаю. Ничек инде? Как это Агач сделать? башларына менгезәчәкләр һәм финнарны берәм-берәм мушка алачакбыз. Фин снайперлары хәрбиләр түгел, гражданский халыктан ди, дөрес микән? Мин дә шулай дип ишеткән идем. Без дә армиягә кадәр гаскәриләр түгел идек. Хак булса алар кайвакыт хәтта тулы бер тулайым батальонны җиргә сеңдерәләр ди. Күкене атып төшергән өчен бер сүзсез хәтта герой исеме дә бирүләре мөмкин дип ишеттем. Юк, бер снайпер өчен генә герой исеме бирмәсләр. Сөйләшмәгез. Ә син, Шаталов, безнең нишләргә тиеш икәнне беләсеңдер? Зимин килгәч, бөтенесен дә аңлатыр. Минемчә, без теге галимнәрне сакларга тиеш булачакбыз. Теге баллистикларнымы? Кара әле, алар соң монда нишләргә җыеналар? Ниндидер гадәти булмаган снарядлар? Яңа төрле снарядлар сынап карарга телиләрдер. Финнәргә атыпмы? Юк, безгә атып. Җитте сезгә лыгырдамагыз. Яхно, А ты откуда про новый яңа ветеринар снарядлар знаешь? хакында каян беләсең? Вот что Ишеттем. я тебе скажу. Син авызыңны чамалап аш, яме? Күп сөйләшмә, аңладыңмы? Аңладым. Зайнуллин, Да? мин Я обратил внимание, что ты Мен шуңа игътибар иттем. Син ялгызың гына урманда йөрергә яратасың. Буш вакыт чыгу белән бер үзең кайдар читтә, җир шыңшый йөрисең. В лесу Ул вырос. бит урманда туып үскән кеше. Мин бит әле синең белән сөйләшмим. Аерылып читтә йөрү куркыныч. Зайнуллин өчен генә түгел, барыбыз өчен дә. Моннан соң читкә тайпылмаска. Ладно. Ярар. Не ладно, есть надо. Ярар отвечать. түгел, есть дип җавап бирергә кирәк. Исемең ничек? Зариф. Зариф. Странное имя. Сәер исем. Нәрсәсе сәер минем атамның? Моңа каршы ишеткәнем юк иде. Син өйләнгәнме? А Юк. невестка-то осталась? Ә узатып калган кызың бармы соң? Как ее Бар. зовут? Аның исеме ничек? Кәшифә. Ну имена у вас. Сезнең язык исемнәрне можно әйткәндә сломать. телне сындырырга А мөмкин. твой язык Әйе, можно синең телең сломать, сынар да, потому что он чөнки у син тебя агач деревянный. телле. Ну что ты всегда к нему Нигә син аңа гел А бәйләнәсең? что, пошутить нельзя? Шаярып сөйләшергә дә ярамыймы инде? Авылдадарларны яратмый. Чё? Кем әйтте? Нидән чыгып әйтәсең әле моны? А вообще, Дөресен әйткәндә, аларны яратмаска җитди сәбәп бар. Монгол татар изүе 300 ел дәвам иткән. Телеңне тый. Ул бит инде әллә кайчан булган. Шаулашмагыз. Шаулашырсың да. Безне аерып алдылар да ниндидер әһәмиятле эш кушмакчы булалар. Нишләп үзара яралаша алмаганнарны җыйганнардыр? Син үзең шундый кеше. Син үзең беркемне дә яратмыйсың, барысын да күрә алмыйсың, шуңа күрә сукранасың. Нәрсә җитмисең сиңа? А серьезное задание надежных людей нужно Җитди әһәмиятле эшкә ышанычлы кешеләрне куярга кирәк. Безнең арадан кайсыбыз ошамый инде сиңа? А что Син тебе во ошамыйсың. мне не нравится? Миндә нинди сыйфатларым ошамый? нравится. Кешеләрдән читләшәсең, аралашмыйсың, менә шул ошамый. Он на меня подозрительно Бу төркемдә тагын кемне өнәмисең? Миннән дә шикләнә ул. Әйе, дөрес сизәсең. Намаз укуым өченме? Нет, за то, что Юк, еще недавно күптән всем түгел бөтен народом халкыгыз белән фетнә күтәргәнегез өчен. Ә син каян беләсең? Грозный каласында минем туганнарым яши. Мин сиңа кайнарланмаска киңәш итәм, юкса мин сине хәзер бөтенләй суытам. Син мине куркытма. Меня не пугай. Монда алай бик хәнҗәр белән уңга сулга селтән алмассың. Сугыш вакыты булмаса. Это война. Мин сине күптән инде бугазыңны чәйнәгән идем. Җитәр инде егетләр, сез нәрсә? Булай ярамый, булай булмый. Кара әле син, исемең ничек әле синең, оныттым. Михаил. Давай, Мишники, Миша, син алай нык кайнама, яме. Миша, менә сугыш тәмамлангач, Воронежыңа кайтырсың да, җаның күпме тели шул кадәр сүген ызгыш теләсәң нишлә. Нәрсә дип син аны яклыйсың әле? Җитте диләр сезгә. Отделение сформировали. Чынлап та отделение дөрес кешеләрдән төзелмәгән ахрысы. Суык тамагы шуңа күрә нервлар бераз киеренкләнде. Зариф, Не син аңа обращай игътибар на него итмә. внимания. Аның чыннан да нервлары рәтле түгел. Нехороший. Да он Жүләр просто ул. дурак. Нәрсә дидең? Что слышал? Ишеткәнсеңдер инде. Повтори. Кабатла. Ну ты дурак. Син жүләр. Кем жүләр? Я дурак. Минме жүләр? Ты татарин, ну-ка встань. Встань, ты татарин. Тор әле, тор диләр сиңа. Встань, я тебе сказал. Тор диләр сиңа. Үтерәм. Үтерәм хәзер.
Тизилерге, тигизлән, урақат. Равнять! Смирно! Шаталов, Шаталов, сейчас зайдете ко мне по одному. Есть! берәм-берәм минем янга керерсез. Интересно. Сугышкан өчен җәза бирерләр микән? Не знаю. Белмим. Ну что их нас? Покурим давай. Утыр Ихну, әйдә бер тартыйк. Соңрак тартсам ярыймы? Покурю. Яңа гына тарткан идем. Только что покурил. Ну, конечно, можно. Әлбәттә ярый. Значит, ты у нас Син Себер егетеме? Нәкъ шулай. Красноярск ягы, нәкъ шулай. Сезне ротадан ник монда аерып калдырдык белмисеңме? Юк, белмим. Монда бик әһәмиятле складларыбыз бар. База тирәсендә патрульдә йөрерсез. Әгәренки финнар каты һөҗүмгә күчсәләр, базадагы бөтен нәрсәне шартлатып юк итәргә туры киләчәк. Нәрсәне юк итәргә? Вот то, что находится на нашей базе. Базадагы йөгебезне дошман кулына эләкмәсен өчен аңлашылды. Мин синең белән ачыктан-ачык сөйләшәм, чөнки сине 5 кеше арасында иң ышанычлысы дип саныйм. Почему вы решили? Ә нишләп әле мине иң ышанычлысы дип уйлыйсыз? Син милләтең буенча яртылаш украин, нәкъ шулай. Димәк, бабаңнарның берсе я сөргөнгә сөрелгән, я катаржан булган. Син үпкәли күрмә, бүгенге Себернең иң көчле кешеләре сөргөндәгеләрдән чыккан. Син бик яхшы аучы шулай бит. Каян барысын да беләсез. Нәрсә турында? Бөтен нәрсә хакында. Минем вазифам шундый. По долгу службы Сезнең турыда знаю. күп белергә тиеш. Ну ладно, что там? Группада әйбәт Группе-то егетләр почему тупландымы? нормально? Нормально, ребята. Әйбәт. Аларның кәефләре ничек, Никак нет, пессимизмга нормально, бирелүчләр юкмы? Юк, югандылар юк. Һәм дә бу хәрби кампания турында ни диләр? Бу сугышның кирәге юк, тегеләй былай дигәнрәк фикерләр ычкындыручы юкмы? Ненужная война. Хөкүмәтебезнең сәясәтен тәнкыйтьләмиләрме? Никак нет. Юк. Да. А, кстати, а что там? Ә нинди у нас низак 40? килеп чыкты анда? Никакой ссоры не было. Бер нинди дә низак юк. И жалоб у тебя? Зарларың Никак юкмы? нет. Ну, можешь идти, Юк. их, но. Ярый, чыксаң да була. Скажи, пусть там... Зайнуллин зайдет. керсен. Давай. Товарищ капитан, Красный Иптәш капитан, Кызыл армеец Зайнуллин сезнең әмерегез буенча. Кил, утыр. Тыр. Отыр, отыр, ва! Әйдәт, тәмәке тартасыңмы? А никак нет. Yok. Мин тәмәке тартмыйм. Молодец, дұрыс тартма сен әлі, тартма. Мен білемін, татарша. Аз ғана. Мен татар бригадасы составында басмашыларға қарсы соғыштым, Түркістанда. Әлләр шекса? Әйбәт. Орман кішісісің, а? Әйе. Командир ротасыны отличный стрелок ты, а? Әйе, мин түз атам. А міне, ник айрым группаға алдырдық, сені білесің бе? Бу тирәне сакларгадыр дип уйлыйм. Так, сені білемін да бежадик, менемізің? Жоқ. Фронттағы обстановкадан недовольстволар білдірушілер. Yok малай. Жоқ, ишеткәнем жоқ. А мен что-то Северогинна недовольны деп ешіттім әлі. Жоқ, ишеткәнем жоқ. Соң сен ана паникерство үшін қинамадың ба? Жоқ инде. Менә ул миңа түрттереп бәйләнеп сөйләште дә шуңа ашуым килде дә суктым инде. Виноват, мин җавап бирергә әзер. Даже? А миңа сенің откровенныйлығың үшін Виталий отыр әлі отыр. Зайнуллин отыр. Мында қара. Міне бұлай. Сен анда недовольстволар сөйлеушілер болса, сен аны келіп миңа айт. Сен вообще егітлердің настроенияларын күзетіп бірек. Бұл біздің жеңуіміз үшін керек. Партияға қаршы анда Сталинға қаршы сөз айтушы болмас ма? Сен бит аңлайсың, андай настроениялар ғаскарны қақшата. Жоқ, безнең арада тәгендимендей әвеш-тәвеш кешеләр дә юк. Мин уйлавымча, сез безне үзегез сайлап алганыгыз, шуңа күрә безнең арабызда партиягә тәлтиш тигезүчеләр дә, куркак җаннар да юк. Сен отыр. Зайнуллин сен мені дұрыс аңла, яма. Сиңа ышанмаудан түгел бит бұл сұрауларым. Біздің объект бик важный. Мында бик қаты дисциплина керек.
Sen benim kim ekanini bilasingdir bit. Bilem. Qaysi отделdan ekanini bilasingmi? Tak точно bilem. Nechta o'ylaysan sen? Finni jingabizmi? Жигабыз абай! İptaş kapitan. Ну, молодец, бар. Ey talanda, Severyugin kirsin al bunda. Есть! Ну, давай. Проходи, садись. Ус, утыр. Как дела? Утыр. Хәлләр ничек? Да так, Әллә ничек шунда? Ничек? финны говорят наступать. Финнар бик каты бастырып килә ди. Кто говорит? Кем әйтә моны? Все говорят. Бөтенесе дә. Нет, вот это брехня. Ялган. Финнарның каты һөҗүм өчен көчләре юк. Без аларга тиздән шундый куш базары оештырачакбыз. Бөтен Скандинавия канат мамык белән капланачак. Да? Так точно. Нәкъ шулай. Утыр. Ну что, Северюгин? Ротаның рухи халәте ничегрәк? Әйтә аласыңмы? А, вроде. Ротаның үзендә начар түгел түгелен. Командир да әйбәт, ә менә Ну, эй, ярар сана. Юк, син әйтеп бетер. Ротада начар түгел, ә кайда начар? ладно, Ярар әйтәм инде. это точно. Алайса миннән башка беркем дә әйтмәс. Вот группа. Менә база тирәсен сакларга группа билгеләделәр. 5 кеше. Бу кешеләрне сайлаганда ни уйладылар икән, нинди исәптән чыгып билгеләделәр икән, һич аңламыйм. Так, кто не нравится? Кем ошамый? Теге Зайнуллин һәм тагын кем? Чеченец. Теге чечен. Расуханов, нәкъ шулай Расуханов. Интересно. Ни сәбәпле ошамыйлар икән алар сиңа? Этот Расуханов. Мәсәлән, Расуханов намаз укый. Ну и ладно. Аллага пусть ышана молится, икән да? укысын. Верующий. Алай-болай дошман белән күзгә-күз очрашса, дини кеше үзе ничек тотар икән билгесез. Син тирәнтен карый беләсең, ә Зайнуллинны ничек күрә алмыйсың? Кыргый бит ул. Урманда туган, урманда үскән, җүннәп аралашмый, мөмкинлек булган сайын читкә тайпылып үзе генә аңлый торган җырлар җырлап йөри. Минем уйлавымча, группа бердәм, тату һәм сәер кешеләрсез булырга тиеш. Зачем? Сугышуыгызның сәбәбе нәрсәдә? Да он ни за что не Ул миңа тик простил торганда меня. китереп Он сукты. дурной Ул какой. җүләр Вот бугай. ходите Менә пять хәзер минут шуның белән поле, урманда смотрите, ничек как йөрмәк выстрелит. кирәк. Хәзер инде белмәссең, сиңа агач Знаете, ботагыннан это фин татарин снайпер сәбәп. атырмы, әллә арттан килеп шушы татар үтерерме? На, ты что? Син нәрсә инде? Нет, Зайнуллин не Зайнуллин Я вас андый егет подбирал, түгел. а не командир роты. Сезне рота командиры түгел, мин Отличный сайладым. лыжник, Менә син действительно. чаңгыда бик яхшы йөрисең бугай. Тренер по лыжам. Әйе, мин балаларны өйрәтәм. Ничего, помиритесь, Ярар, помиритесь, тотулашырсыз әле. Нормальная группа у вас. Ну ты, Миш, там это... Төркемегездәге Ну, сюда. сөйләшүләрне диккать белән тыңла. Ну, послушай, что там, ребята Кәефләрен говорят. күзәтеп тор. Ну, подожди, там, чем дышит, ну... Аңладыңмы? Ну, ты же понимаешь, да? Так точно. Аңладым. Молодец. Ярый, бар. Ну, иди. Бар. Есть. Да. Расуханов сюда. Расухановны чакыр. Проходи, Аслан, проходи. Уз, Аслан, проходи, уз. садись. Утыр. Ну, как тебе Салкыннарга дела? күнектеңме К инде? морозам привык? Привыкай. Күнегеп киләм. Валенка. Киез итекләре генә бирмәделәр менә. Да, что там про Әйе, Ваньку шул забыли? киез итекләр Я турында понимаю, никтер тебя оныттылар, слабее, аңлыйм, чем сиңа остальные, башкаларга там караганда просто читенрәк, такие сезнең классные Грозныйда бывают. мондый суыклар булмыйдыр. Мин Гудерместан. Ну, Гудермес Гудермес Грозныйдан почти ерак рядом. түгел инде ул. А еще какие Тагын нинди жалкие. зарларың бар? У меня Минем бөтенләй зарларым юк. Киез итекләр хакында да зарланып түгел, фәкать киез итекләр кисәк, аякларыбыз туңмас иде дип әйтүем генә. Да. Шулай әлбәттә. Арабызда кыю һәм горур Кавказ халкының вәкиле булуга бик шатман. Дөрес, сезнең таудагы авыллар совет власте белән бик үк килешеп бетмиләр, каршы торалар. Ләкин алар бит күп түгел. Котыртучы, коткотаратучы халык дошманнары бөтен җирдә бар инде алар, кызганычка каршы. Әмма дә ләкин һәр халыкның менә синең кебек асыл уллары да бар. Армия кадәр кем булып эшләдем? Мин Чабан. Бу базада нәрсә сакланганын беләсеңме? Белмим, миңа беркем дә әйтмәде. Сказал, что находится на этой базе. Северюгин сезнең төркемдә булырга лаеклымы? Әгәр төркемгә алганнар икән, димәк лаеклы. Ник аны миннән сорап торасыз? Значит, достоин. Аңа таянып буламы? Ышанычлы кешеме? Белмим. Без күптән түгел таныштык. Ничек уйлыйсың? Нишләп ул Зайнуллинга каршы тора алмады?
Нишләп җавап итеп, ягына берне бир алмады. Нәрсә бир алмады? Сугышканда каршы тора алмады. Алар сугышканнармыни? Күрмәдем, аларның сугышканнарын миңа әйтүче дә булмады. Ярар, бәлки болай гына уйнап шаярып көрәшүләр булгандыр. Мин сиңа шуны әйтергә телим. Сине монда бик нык ихтирам итәләр. Шуңа күрә син үзең дә башкалар белән дус бул. Яхшымы? Яхшы. Китәргә мөмкин. Шаталовны чакыр. Уз, Ваня, утыр, сөйләшик. Сөйләшик, туган. Нәрсә, Иван, ситуация сиңа аңлашыладыр дип уйлыйм. Сиңа гаять зур ышаныч күрсәтәбез. Кызганычка каршы ярдәмгә өстәмә көч күренми дә, көтелми дә. Сезгә базаның тирә-ягын тикшереп чыгу, бер уңайдан теге снарядларны яшәргә җайлы урыннар эзләү бурычы йөкләнә. Алай-болай чылганышта калсак, бөтенесен шартлатырга тиешбез. Галимнәрне нишләтәбез? Нинди галимнәр булсын алар? Шушы снарядлар буенча гап-гади белгечләр. Аларны нишләтәсең инде? Һәрберсенә винтовка тоттырабыз. Аларны тылга озатып мәшәкатьләнеп йөрмәбез бит инде. Егетләр ничек? Нинди мәгънәдә? Син егетләр белән канәгатьме? Әйбәт егетләр, бер-беребезгә тәгаен ияләшкәч тулы тәртип булачак. Армиягә кадәр мин заводта слесарьлар бригадиры булып эшләдем. Бригадамда коточкыч баш кисәрләр җыйналган иде. Башта бик авыр иде, тора-бара тату бердәм булып бер гаилә кебек эшләдек. Монда десе түгел. Ә слесарьлар бригадасы урынына солдатлар. Син акыллы егет, төркемегездән бер йодрык оештыра алачагыңа минем иманым камил. Иптәш капитан, минем урынга берәр офицер табылмадымыни? Каян табарга соң аны? Тыл ерагайды, кешеләр аз җитми. Каян монда артык офицер килеп чыксын? Шул Расуханов үзенең догалары, намазлары белән Алладан берәр өлкән лейтенантны сорап алса гына инде. Иптәш капитан, гафу итегез, ләкин мин аңа намаз укыма дип әйтә алмыйм инде. Укысын намазларын, догаларын, ачыктан ачык әйт әле. Дүртесе арасында иң ышанычлысы, турылыклысы кем дип саныйсың? Ротада да мин аларны яхшы белә идем. Ехну һәм Зайнуллин дип уйлыйм. Ә калганнары? Алар барысы да ышанычлы, гәрчә төрле холыклы булсалар да. Ә Севрюгин Зайнуллин ни өчен кыйнады? Кыйнау түгел ул. Балаларча шаярып түбәләшү генә әле. Андый хәл бүтән кабатланмас тырышырмын. Иң мөһиме дисциплина, Шаталов. Көчең җитмәсә шундук миңа йөгереп кил. Расуханов белән синең мөнәсәбәтләрең ничегрәк, яхшы? Совет властен сүкмийме? Юк. Киез итек бирмәделәр дип кенә сукрана. Киез итек бирмәгәннәренә мин үзем дә ачуланам. Киез итексез хәлләр начармы да? Ашаттылармы сезне? Әйе. Хәзер үк база тирәсен әйләнеп чыгыгыз. Урманның куерак урыннарын җинтекләп тикшерегез. Һәрбер агачны диккать белән күзәтегез. Фин мәргәннәренең бу тирәдә дә булулары ихтимал. Әйе, ул күкеләр тынга бирми. Менә нәрсә, беренче обходны күкеләрне эзләп табуга багышлагыз. Менә шул. Сорауларың бармы? Әлегә юк. Патрульдән кайтканда сорауларым булыр дип уйлыйм. Ярый, кайту белән үк минем янга кер. Китәргә рөхсәт итегез. Барыгыз. Хәерле юл сезгә. Инде якында гына аталар. Финнар һөҗүмгә күчкән. Лыгырдамагыз. Пышылдап кына сөйләшегез. Беркем дә юк монда. Әнә теге ауган агачны күрәсезме? Шунда утырып ял итәрбез. Саклык йөзеннән башта тирә-якны тикшереп әйләнеп чыгыйк. Вань, тәмәкеңне чыгар. Тартырга ярамый. База кайтып җиткәнче тәмәке тартмаячакбызмы? Түзәрсең. Ишетәсезме? Бүреләр улый. Монда ерткыч җанварлар күптер. Безнең өчен хәзер иң яман ерткыч фин күкесе.
Нәқ шулай. Бүре ул ичмаса мулы ишетеп була, ә бу күке хәтта кычкырмый да. Демәк, телсез күке. Юк инде. Ике куаш араңа атып тидере алгач, телсез түгел инде ул. Әле нинди куркыныч нәрсәләр сөйләмәгез әле. Безнең армиядә күкеләр бар микән? Мәргәннәребез бар. Әмма безнекеләргә агач ботагында утыруның кирәге юк. Безнең бөек армиябыз дошманны былай да тармар итеп пыр туздырачак. Бөтен күкеләре оялары ние белән. Армиябыз бөек дисең. Киез итекләр дә бирә алмадылар. Шул итекләрең белән тәмам саруны кайнаттым. Учак якмыйбызмы? Ярамый. Нәрсә, Зариф? Миннән көләсеңме? Юк, үземнән көләм. Севрюгин безнең армиядә күкеләр бармы дип сорады. Минем бит кушаматым күке. Ни өчен андый кушамат тактылар? Әтием бәләкәй чакта күке тавышын ишетеп, аны эзләп киткән һәм урман эчендә адашкан. Аннары әтиемне бөтен тирә-яктагы халык белән эзләгәннәр. Тапканнармы соң? Тапканнар. Шуннан соң аны күке дип йөри башлаганнар. Серега, ә синең берәр кушаматың бармы? Бар, ләкин әйтмим. Алайса үртәп интектерәчәксез. Ә синең үзеңнең бармы соң? Минем кушаматым боцман. Әтием боцман булганга, бала чакта аның фуражкасын киеп, иске биноклен күтәреп йөри идем. Кайвакыт киемнәрен киеп ишек алдына чыга идем. Шулай итеп боцман кушаматын тактылар да куйдылар. Аслан, ә сездә кушаматлар бармы? Юк, бездә этләрнең генә кушаматлары бар. Син бигрәк инде. Зариф белән мине этләргә тиңләвеңме бу? Юк, мин алай димәдем. Севрюгинның кушаматы көчле булгандыр. Нишләп әле минем көчле кушаматым булырга тиеш? Синең бит фамилияң да яңгыравыклы. Минем бер кайчан да кушаматым булмады. Воронеж тирәсендә күлләр дә, елгалар да юк. Каян килгән сиңа Севрюгин дигән фамилия? Бездә бөтен нәрсә бар. Әйбәт кешеләрнең генә кушаматы була. Үпкәләмә, Сережа. Ник шул кадәр ярсулысың син? Үпкәләмим мин. Боцман дигән кушаматны аңлыйм, ярыйсы гына яңгырый. Ә күке нәрсә, әйбәт кушаматмы инде? Беләсегез килсә, күке үзенең балаларын да үстерми, күкәйләрен башка кошлар оясында калдыра. Урыс халкында күке турында бик күп әйтемнәр, һәм аларның берсендә дә күке бәхет китерми. Мәсәлән, бездә былай диләр. Әгәр күке авыл буйлап очып йөри икән, янгын чыгасын көттә тор. Ә ни сәбәпле күке авылда очып йөрергә тиеш? Ул бит урманда оча, аннары нишләп әле сиңа нәкъ күке бәхет китерергә тиеш? Туктале. Халык тагын нәрсә әйтә күке хакында? Күке кычкырса яхшыга түгел, я пожарчыга, я игеннәр уңмый. Язын күке күзгә карап кычкырса, ел буена күз яшен китмәс. Син үзең күкеләр турында гел начар ырымнар гына җыйгансың. Зариф, ә син нишләп дәшмисең? Кушаматың күке булгач, әйдә, үз-үзеңне якла. Дөньяда күпме яшәячәген бөтен кеше күкедән сорый. Бу тикмәгә түгелдер. Шулайдыр. Фин күкесе бер күкелдәп куйса, димәк, сиңа иң күп дигәндә 1 минут яшисе калган. Командир шаяру мондый булырга тиеш түгел. Аслан, сездә күкеләр хакында ниләр сөйлиләр? Бүтән сөйләр сүзегез юкмы соң сезнең? Нигә кирәк сезгә ул күкеләр? Әйтмә дә. Сүзне нидән генә башласак та барбер фин снайперлары белән тамамлана. Мин дә күке турында бер ырымлы әйтемне исемә төшердем. Агач яфрак ярганчы кычкырган күке каракларга хилафлык китерә. Одессамны ничек сагынганымны белсәгез иде. Сез дә сагынасыздыр туган якларыгызны. Тик миңа күпкә урактыр. Сез әле берегез дә өйләнмәгән, гаиләгез юк, ә минем хатыным, кызым бар. Борчылма. Тиз арада финнарны тармар китерербез дә өйгә кайтырбыз. 2 атна эчендә җиңәбез дип тотынган идек, 2нче аенда туңып бешеп ятабыз. Курорттагыча булыр дип уйлаган идең мәллә. Нәрсә син тагын бәйләнәсең? Һичбер сүз әйтергә ярамый. Акырышмагыз. Тавышыгыз әллә кайларга ишетелә. Егетләр, әйдәгез берәр банка тушын кашык та тамак ялгап алыйк. Күптән кирәк иде инде. Бәлки карыннарыбыз аш булганга ызгышабыздыр. Ызгышуымын инде ул. Син нәрсә инде, Аслан?
Держи. Мә тот. Держи. Мә. Стас. Расуханов, сен тагын ипи генә ашыйсыңмы? Тушонкада дуңгыз ите. Миңа харам ризык ашарга ярамый, шуңа күрә миңа ипине күбрәк бирегез. Мин инде сугыш беткәч тушонка кебек нәрсәләрне ашаудан туктармын. Намаз да укыячакмын. Погоди. А у Татарлар да мусульманнармы? Мусульманский ведь. Әйе. Мәчетләрегез бармы соң? Мәчетләр бик аз калды инде, кызганычка каршы рәтләнер әле барысы да. Зариф әйткәч, барысы да тәртипкә керер киләчәктә. Синең иң яхшы сыйфатың шул, син бик кирәк чакта гына тузынасың. Ә болай синең чыдамлыгыңа сокланмый мөмкин түгел, Зариф. Безне әле чын сугышта сынап карамадылар. Күптән түгел генә елга буенда 2 көн оборона тоттык. Финнар да күптә, без дә күптә. Бер-беребезне күрмибез. Кайдыр алар ягына атып ятабыз. Чын сугыш шундый була димени. Ә чын сугыш синеңчә ничек булырга тиеш? Дошманыңның күзләрен күргәндә генә чын сугыш була ул. Ул да кораллы, синең дә коралың бар. Күз карашлары очраша. Шунда бер мизгел хәл итә. Я син исән каласың, я ул. Булды, җитте диләр сиңа. Кукушка. Тут несколько другие условия, чем Монда сиңа Төньяк Кавказ түгел, монда шартлар башка төрлерәк. Фин синең күзеңә карап тормас ул. Сарык суйганда гына ул. Бичара хайванның күзен күреп була. Хороший воронежский шутка, да? Тәмәке киретеп алырга иде. Түз. База кайтып җитәбез бит инде, база кайтып Зиминне күрергә кирәк. Аннары кирәсе обходка кайчан чыгасыбызны Зимин әйтер. Кайчанда булса йокларбыздыр бит. Кайчанда булса бәлки йокы тәтер. Тагы да катырак суытты түгелме? 40 градус бардыр. 35 тирәсе. Кирәсе көннәрдә 45-50 градус көтелә ди. 50. Күпме? 50. Ну все, пошли. Әйдәгез киттек. Сосредоточились, пошли. Иптәш командир, нәрсә? Пәкемне онытып калдырганмын. Тиз генә барып килим әле. Кызның бүләге бит. Бар, без кайта торабыз. Күп җитәрсең. Тәмам күшектек бит инде. Тизрәк кайтып җитәргә кирәк. Мин җәһәт кенә барып киләм. Кәшифә. Шак кына югалтмадым бит син биргән пәкене. Урман инде ул.
Şöyle jırlıysan. He? Yemle jırlıysan deyim. Мен пәкімні ұмытып қалдырғанмын. Білем. Мен де сені пәкіңді кісеңе соғым уақытта отырға деп әзірленген едім. Құраққа басам дегендегіне жырлай баштадым. Нәрсе? Сізде жырлап тұрған күшіме атмасқа деген приказ бар менде. Мен дұшманын атып отырала. Әмі татар жырын ата алмаймын қыза. Кімсің сіз? Фин солдаты. Әлі сен де түрікмен баспаштарына қарсы соғыстың ма? Әсер түскесті шайырасың сен, ә? Ұшыйсың сен мен, ә? Жоқ, орыс кішісінің татарша сөйлешкен естенім бар, әмі міне фин кішісінің татарша сөйлешуін бірінші тапқыр естуім. Неге чымшы татар? Шуланы? Қарады, қазақ, Карел ұрманында татарша сөйлешуші кіші келіп шығар деп ойламаған едім. Мен бит татар, доста. Сенің бет қияфетіңде татардың құңар ұшаған. Айтам ішінде мен шепшін татар. Алайша сен мені атмассың енді. Енді yok. Қазір, Kormanı бұлай матыр жырлаған кішіні атпаймын демей. қазір алып кетесің менде мені. Әлбәтті. Қая енді? Өзі біздің жаққа. Ай, қызық. Қызық. Татар кішісіні шыраттым дейді. Әлі жырлап отыра. Жарай, сен финнар яғына шыққан кішім әлі. Кәлетіне мені туға. Ей, татар кішісі Юрий фин формасы кейіп разведкаға үйірсіңдір әлі. Қайсы полық мұғы сей? Мен сұрауларға дейсің, мен сені қолға алдым. Мен Финляндияда yaşаушы татар. Anladın mı? Işitkенім бар еді, шол фин татарлары тұрында. Мен татары түгіл Финляндияда yaşаушы татар. Әні шаусың сіз анда? Біз анда бекпейді. Қарады міне, екі татар ұшыраштық. Bir kengеш берейін ме? Қарады, қазір бетсен мені атып өтірсең, біздікілерге іштіп келіп жетешектер һәм сені тұташақлар. Әдесін мені жібе. Мен бұл тұруда бір кішіге де бір сөзде әйтмейм. Әйде? Татар. Yok idi міне. Бұлай мотор жырлағаш алып кетем қазір сен өзіміздің жаққа. Міне мен тілемесін. Тілемесің. Мен сені әсер түсірді. Демек сен Куке. Кім? Сен снайпер ма? Әйе. Біз сізні Куке деп атаймыз. Орысшасы Кукушка. Міне екі Куке ұшыраштық. Есімің неше? Зайнуллин Зариф Хабиб Рахманұлы болан Куке Зарифы деп те жүртелер. Әлі сен де қашбашыларына кішілер өте берген әйін. Жоқ, әтейімнің қушамату. Мен Зият дейін. Ғали Акбарұлы бола. Тәлі, татарша матур сөйлешесің, барығызда шулай ма? Қорықма, сен қашты түбекті. Сен біздің түбектерді білмейсің де. Қалда өзіміздің нәсілі шыққан түбеклерін білемін де. Бабам сөйлеген шелбетті. Шығышың білән сен де татар еден міне? Бабам жағына. Әбейін ағына Нижгарнықты, бабам Нижгар қызына үйленген. Атаң яғынан шығышың шындапта татар еден ме? Субайдан біз. Субайдан? Субайдан. Зей yanımдағы Субайдан ма? Е? Соң мен бетесің шуннан. Субайның өзімнен түгіл бір шақырым жырақлықтағына ұрман қожалығынан, бір рекет ұрман қожалығынан мен. Шынап ма? Соң менен бет жүрген қызым да шуннан, анда бетені қайынды, именлі, тұба деген ауыллары да бар. Соң мен шеткен бар олар тұрында. Біз бет yoqtaşlar. Қарал біз бәлкі туғанлармыр да. Бербесіне туға. Бербесіне туға. Ой, туға. Кет
Luther. Qarama sinanda. Ay, ay, motor jırlıysan sen. Bu bit xalq jırı, qarman ay bit. Sen халық жырларын да білесің, ә? Biz bilmezke, biz sizge qaraganda köprek bilemiz әлі. Mine tыңla. Qarana. Qaradağın ayurman, qaranğıtın, yakşı atlar kirekle utergey karurmanı çekan şakta kisi bağladım parkayın hayalımik dostayım. Қаралы, сен өзің де бек мұңлы жырлıysan. Biz bit yaktaşlar. Üstəvünə ikimiz də күлкілер. Қаралы, Ziyaddi, сен бит миңа ғұмырымды бүләк еттің. Başla. Tatar jırı saklap kaldı senin tuğan. Sorry. Sen aytayım. Hey. Ayda gittik bizden yakın. Ha? Yok, Ziyaddi. Ayda өзің біздің жаққа. Біз бит сенің тамырларың Татариядан екенлігін аңлатырмыз. Sen söyleysin sen tuğa. Нишләп? Ватаныңа қайтасың келмеймін? Sorry. Benim vatanım bir başka tarafta. Dürüstün etkede benim sinircim kelmiyor. Tek asir olarak değil, Kuan kardeşim. Yaktaşım. Yıldaşım olarak yakın seninle tuğan. Қарай, қазір отырмын деп қорықпайсың ба, яки әсер етермін деп? Ишетесің mi фронт жағынан күрсілдеулер іштілі? Siz bir қашында мұнаргейім сызығын өте алмайшақсыз туған. Bir керек сізге шошық қуаныш Сталин арқасында біләсі бұл күнгі халық қырылача. Разияти, сен алай сөйлеме енді. Яқташ деп тұрма. Мен халқы түгілмін. Зияти, қарай мен амандашанып жете алмаймын әлі. Әйді, қошташайық. Yo'qsa bizninglarning meni izlab kelib жетулari ehtimol. Rahmat seva. Rahmat Ziyaddi. Anlar bit seni zirlab qara qutqarib bo'lmaysan. Rahmat. Dayı tutalım. Sen bu jırını biləsən ki? Qaysı? Нишләп белмәскә? Киләки! Силтердем шидәннәрен шул гыйбудикән телләремә савабуди талмады
Adaştım yollarını şu Künelim yumuşak çağlarımın Bilemedin kullarımını Taşla kuralını. Аңлашылмый мәллә. Коралларыгызны ташлагыз. Нәрседелер? Мылтыкларны ташларга кушалар. Ә син үләксә аңламадыңмы һаман? Финга барып җитте, ә сиңа юк, ташла коралыңны. Зайнуллин, ташла коралыңны. Радсуханов, Финны тинте. Син яхны Зайнуллинны тинтеп чык. Северюгин тирә-якны күзәтеп тор. Яхна Зайнуллина. Северегин будет чеку. Мә үзеңә ал дошман әйберләрен, үзеңдә калдыр. Җырлар җырлап утырасызмы, күкеләр? Рөхсәт алам да икегезне дә үзем атып үтерәм. Зариф, мине әсир иттем дип айтаңладыңмы? Мине әсир иттем дип әйт. Җитте сезгә. Үз телегездә мыгырдамагыз. Телевизор караучылары, исәнмесез мөхтәрәм милләттәшләребез. Иң күңелле, иң затлы бәйрәмнәребезнең берсе Сабантуй. Русиянең икенче баш каласы дип саналган Санкт-Петербург каласында аеруча күтәренке рух вә илһам белән уздырыла дисәм, бер дә ялгыш амырттырып әйтеп булмас мөгаен. Санкт-Петербургның үзендә яшәүче татарлар өчен генә түгел, башка милләт культурасын ихтирам итүче барлык кешеләрнең, әлбәттә инде илнең төрле төбәкләреннән, хәтта чит илләрдән килгән кан кардәшләребезнең улуг бәйрәме бу. Уф, снял всё. Давайте избегайте на Извините, можно спросить? Можно спросить? Син татар. А я? Ай, алайса татарча сөйле. Ғафу етіңіз зинһар үшін. Мен сізден сұрамақшы ғана болған едім. Мұнда телефоннан шалтырата тұрған бірер орган жоқ ма екен? Мондам. Миңа нақ керек, аңлайсызмы? Нема сөйле? Рахмет. Ғафу етіңіз. Не болды? Мен аңлай алмаймын. Аңламыз. Жоқ. Қоя шалтырата. Мұнда Петербургтағы бір қыз бар. Айт номеріне. 517 45 57. Ашықма, 45 57. 57. Күнші. Мә, сөйле. Алло! Алло, Ира, это опять я, Назима из Казани. Знаете, Ира, мне с Анатолием Евсеевичем повидаться. Как в больнице? Послушайте, а мне нельзя к нему в больницу сходить? Да, вы правы, Ира, понимаете, у меня к вам просьба есть. Мой дед Зайнуллин Зариф просит у него прощения. За что? Ну, я не знаю, за что. Может, они сами знают. Нет, я вечером в Казань возвращаюсь. Спасибо большое. Ne oldu mu? Hangame ağır buldum anne. Yok, özüm şunday жылапмын. Aha. Men bir an içi yardım et aldım. Yardım ettiniz için rahmet. Ой, исәнмесез. Хәзер мин сездән интервью алам. Bir gün Касим Кар өчен мин сезнең заклыклардан туктап башы төшермәдем. Әйдә güzel. Менә монда утырсыз. Siz bulundunuz. Ne yapıyorsunuz? Şuna bakınız. Ana diyor kulağımda güzel. Şularına başlayın kaynırga bir şey söz aytam. Şundan size sorular verin. Benim güzelim şişingenmiş olmaz. Yok sen yanadan yıkıdan uyangan sabı bala gibi kemle.
Yo'qlara kelamiz. Bosh готов? Hurmatli televizor qarovchilar, aziz millatdoshlarimiz, Sankt-Peterburg qalasida Sabantoy bayrami gurli. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Hozir Sabantoyda qatnashchilar bilan silashib olasiz kelar. G'afur etingiz. Sizning ismingiz nechim? Nazima Qozondan bular. Bayram shurimisin. Bek ko'ngilli, bek ko'rkam. Qozon Sabantoy kishtirak mallamundagi ismi ayirma bormi? Sabantoy har qayda Sabantoydir endi. Eng muhimi kishining o'z ko'ngilida bayram bo'lirga tegish menimcha. Albatta, angamangiz uchun rahmat. Ko'rinib turaki siz Sankt-Peterburg yigiti. Yo'q, men Finlandiyadan. O, Finlandiyadan. Fin tatari. Yo'q, men fin tatarim değil. Men Finlandiyada yashovchi tatar. G'afur etingiz. Ismingiz nechik? Hamid bular. Hamid efendi, Finlandiyaning o'zida tatarlar albatta shulay Sabantoy bayramini o'tkazadilar. Biz Velotreskoda yuramiz. Mana hurmatli televizor qarovchilar, Finlandiyada tug'ib o'sgan qon qardashimiz tug'an tilimizdan nechik komil siylasha. Bu hech shaksiz bizning milliy bayramimizga ayrim bir yamisdir. Ali uzoq bo'lasizmi Sankt-Peterburgda? Yo'qdir, ishlarimni tugallimda Helsinkiga yo'nalaman. Mana siz Tataristonning o'zidagina tug'il tatarlar yashagan boshqa tuvaklarda da yashab olasizdir. Tatar xalqi turida uning bugungi holati haqida narsa ayta olasiz? Bilasizmi, bu bek zo'r so'roq. Men bir tatar xalqining g'abg'adi bir kishisi, shunga ko'ra vatan tatar xalqida so'z aytirga o'zimni vakolatli ham kompetent deb sanaman. Rahmat sizga. Siz Helsinki yigiti Hamid ham Qozon qizi Nazima bilan angama qoradingiz. Muhtaram millatdoshlar, bayram davom eta, yashav davom eta. Haydamiz borib, ot shovushlarini ko'z solib. Все снял. Dardım. Rahmat sizga, rahmat. Bayram bilan. Sen de tatarmı? Sen de bak. Uşunuz, rahmat. Ay yaxshi, tatar ko'pincha menga. Demoqchimiz nima? Siz demak Hamid. Ay, Hamid bular. Siz shunlabda fin tatarimi? Yo'q, men fin tatari tugul, men Finlandiyada yashovchi tatar. Siz xarishi g'afur etingiz. Yo'q, sen bir so'ma bir ne yo'q. Siz endi meni bilan sen deb taslasha boshladingizmi? Shunami? Bizlar siz deb so'rashmaylar, bizda sen deb so'rashadi. Aya, tatarlar bit elektrikdan bir birini sen deb endashgan. Bu Rusiyadagi imishtir ehtirom yuzasidan siz deb endashadilar. Sen deb shu joyroq. Sen, men, sen. Kelishim sizin bilan. Shunday g'ajib. Mening birinchi martaba fin tatarim. Oy, g'afur etingiz, sen xarishim. Yori sen aya. Finlandiyada yashovchi tatarni ishlatuv demoqchi. Aha, yaxshi. Bundaqa tatarlar turida ko'p eshitganim bor. Sizning Qozonda bo'lganingiz bormi? Aha, albatta bor. Bilasizmi, Qozon qizlarimda ko'p ko'rdim, billah. Ammo mana monday yamlik qizni ko'rganim yo'qdir endi, valloh. Of, ulan, bitim yana. Qo'y. Asidi. Siz sen tatar shaybat silashasiz. Tatar bitmaydi. Nikolay tikalib qaraysan. Men tatar bitmaydi. Qaraylik, hamon bitim yana. Ay Allah, hammasi bitadi. Unda Finlandiyada barig'izda yaxshi silashasiz tatar. Shoz endi, valloh. Sen bak, nislab yurasiz bunda fikrda? Bilasizmi, men bobomni polkdashini izlab kelgan edim. Men tug'ishimdalardan rota komandiri shusha Leningrad kishisi bo'lgan. Lebedev Anatoliy Yevseevich. Yo'q, men ana bilmayman. Bobom menga shuni to'g'riga qo'shgan. Topdingmi? Yo'q, ana g'eringda bilan silashdim, bobosi endi o'rin ustida yotadi. Vallahi, nishati topolmaydi, Omar. Ana sizning ota-onalaringizda Finlandiyani qimi? Ay. Babam da Finlandiya. Sovet fin sug'ishida. Finlandiya tatarlari sug'ishganmi? Albatta sug'ishgan. Nimaga endi tug'an elisini sug'ishmasin, a? Sizning tug'an el Finlandiya ishida u. Albatta Finlandiya. Haqsiz. Olaysa ayda boshqa temaga söylashamiz. Bugün bayram, Sabantoy bayrami. Boshqa siz hozir Helsinkiga yo'l tutasiz endi. Yo'qdir, yo'q. Men boshda meni Qozon qalasina yo'nalam. Babamlarning tug'an tuprog'ina bosh yesim bor. Qozonning o'zindami? Yo'q, Subayga boraman. Hey. Nazima. Ne boshlading? Subay? Sho'rladagi Subay tug'ildirish. Ayi? Subayda kimlaring borsin sening? Subayda tug'an tumoqchimiz bo'lmasa-da, yaqin tirada.
Barakat urmançılığında tuğan tikişimiz var ama lakin bilmem, insan mı yok mu? İnsan bulan suratda şunda yaşıyor, başka tarafta ama bilmem. Bereket ormanında. Kimsin ol? Kuka Zarifa. Kuka Zarifa. Sen bilesin mi? Bilem. Çünkü Kuka Zarifa benim babam. İsen ol. Эй! День добрый! Дом кто есть? Можно? Ты чё? Эй! Зариф abi, ты чё? Живой? А? Ты чё, Килер? Килер, ты чё? Тұраласың ба? Ты чё? Нәрсе болды, а? Міне, тағын талағанлар сені, а? Аңлашылды? Міне не үшін тілсіз көке деп ертелер сені? Сенің тілің ұйғалған міне, шираттағы янак. Мен скорый шақыртам. Нәрсе әлі бірер бек қадірлей біріңні ұрлағанларны. Нәрсеңне? Ғариза язасың ма? Ғариза, а? Давай, Зариф ағай. Сейчас. Нәрсасың сені шул қадар тетрендіре алды, а? Мына сенің ескі ақылы қаралы телевизорың бар, ұрлағанлар, а? Yok енді, yok, sen televizor arқасында бұлай интеге тұрған кіші түгіл. Ya вот қабақатылар, а? Енді ескі телевизорны да алғаш. Сышқа, а может сен шол телевизор арқасында бұлай? Зариф абай, ну бет мина протокол тізіміша ярамай қазір. Не кереленесің сен қама? Келейді? Әу, нәрсе деп қарап тұрасың? Ерер аңлашылды, сен ердем керек түгіл екен, өзің де милицияға ердем етірге ашықмайсың. Лесникнің телефоны бар бет, керек шақта мына шушы. Номер бойынша шалтыратыңды мен. Мен сеңа яқшылық қына тілейм, Зариф абай, ердем етесің келе менім сеңа. Zarif. İsermi Zarif. Fin sallatımında nişik kilip çıkkan deyip aptırama Zarif. Min hazır kaya teliyim şunda yeri. Nasıl oldu? Allah'ını kaygırma Zarif. Kuş çıkıp baş bitmegen miydi? Tağın nefse buldu. Dilsiz kaldın mı ne Zarif? Barışılma öte. Bu dünyada barısı da öte Zarif. Her nesenin azağı şiği var. O dokumentlarının kimge kiregi var hazır Zarif. Ey, tilsiz kuke. Tilsiz kuke. Hatırlıyorsun mu Zarif? Tege vakitte beni yakılağında. O tilsiz kuke bildiğin idin ha? Ey Zarif, Zarif.
Hamanda жан ғазабын асырайсың екенсің. Әлі кеткен адам бірәрсін қатырлатмемесің, Азарик. Юнли кішіге ұқшамаған ол юртма синонымында. Мен кеттім, Зарик. Зақ жерләме. Я нәрсе әйтерсің? Нәрсе әйтейм инде. База кайтканда Зайнуллин миңа сөйләде. Аның янына артан шыпырт кына фин снайперы килгән мәргән милләте буенча татар икән имеш. Һәм аңарчы Зайнуллин үзен ничек тотты? Батыр сугышчы. Анда ул үзен чын солдат итеп күрсәтте. Белмим инде. Бөтенләй көтмәгәндә дошман белән бергә җырлап утырып, аны атарлар дип уйлыйм. Кызганмассың кемне? Зайнуллинны. Юк, кызганмам. Чөнки сугыш бара. Ярый, бар. Утыр. Бүгенге вакыйга хакында ни уйлыйсың? Монда минемчә бернинди дә куркыныч нәрсә юк. Ике татар очрашканнар. Берсе үзенең туган иле өчен сугыша, икенчесе үзенеке өчен. Һәрберсе үз туган иле өчен сугышкач, димәк алар бит бер-берсенә атарга тиеш булганнар. Әгәр дә син фин ягында сугышучы чеченне күрсәң, син аны үтермәс идеңме? Фин ягында чеченнар юк. Шулай да менә әгәренки булсалар, син алар белән җырлап утырыр идеңме? Бүгенге көндә мин Кызыл армия сугышчысы һәм тиешенчә хезмәт итәм. Чеченнар фин ягында булсалар, аларны очратсаң, тегеләйме, былаймы? Нишләр идең дип фараз итеп утыру дөрес түгел. Бар, чык. Эшләр яман, Яхноа. Икесен дә атып үтерергә һәм вәссәлам. Үзара таныша алмаганда син бит Зайнуллинны гел яклый торган идең. Аның шундый икәнлеген кем белгән? Нинди икәнлеген? Фин күкесе белән туганнарча очрашкач кем була инде? Алар бит бер милләт кешеләре. Төкерәм мин аларның нинди милләттән булуларына. Дошман инде ул. Дөрес әйттең. Ярый, бар. Аңладыгызмы? Мин сезне кисәткән идем. Мин аңардан башта ук шикләндем. Пәкесендә юри калдырган ул. Вербовкаланган ул. Кем? Кем булсын инде? Зайнуллин? Күптәнме? Каян белим мин? Аларны атмадылармы әле? Юк. Алып чыгып атып үтерергә дә инде шуның белән тәмам. Аларны атып үтерүдән ни мәгънә? Бәлки алар аша бик кыйммәтле мәгълүматлар алырбыз. Белмим. Бар. Мин аның белән сөйләштем, ул миңа барысын да сөйләде. Аның сиңа ни сөйләгәнен мин беләм. Син аңа ышанасыңмы? Мин аны бик яхшы беләм. Алгы сызыкта ул үзен аямыйча сугышты. Һәм башкалардан аерылып, аралашмаучан булып кыланып, җай чыккан сайын читтә ялгызы гына йөрүенә бер дә игътибар итмәдеңме? Миңа болай тавышыгызны күтәрмәгез. Яшерен серле объектыбызга инде ничәмә көн рәттән дошман туплары ата. Ичмасам моны күрәсеңме син? Мәгълүматны Зайнуллин бирә дип әйтмәкче буласыңмы әллә? Тикшерербез, төшенербез, ачыкларбыз. Барбыр ышанмыйм. Мин аны ротага килгән беренче көнемне үк хәтерлим. Хезмәт итә башлау күз алдымда. Беренче сугышка бергә барып кердек. Минем сиңа бер тәкъдимем, дөресрәк үтенечем бар. Әйдә бу матавыкны үзебезнең арада гына тәмамлыйк. Фин татары нәсир буларак тапшырык, Зайнуллинны миңа бир.
Bu şırakta senin üzüne de şik düşü ihtimal dip korkmaysыңmı sen? İpteş kapitan, минем өскә бүген үк дошман снаряды төшәргә мөмкин. Бу мине дөресен әйтәм, нык куркыта. Ә кемнәрнеңдер шикләнүләреннән өркергә минем хакым юк, чөнки миңа бик зур бурыч йөкләнгән. Кукушка. Күке бит ул. Кукушка, все. Беләсең килсә, дускаем, А по широко борынгы распространенному урыс этому ырымы буенча күке русскому народному поверью, Убару. дорогой ты мой. Кукушка это постоянный образ. Что ты не слышал? бер дә ишеткәнем юк. Слышала. Син Ленинградта туып үскән кеше, шул сәбәпле халык әйтемнәрен, интомнарын, ырымнарын белмисең, аңламыйсың. Мин инде син уйлаганча ук ерак түгел үземнең халкымнан. Минем дә күкеләр турында әйтер сүзем бар, мәсәлән. Ач карынга күке кычкырса, бәла буласын көттә тор. Тиздән солдатларны ашатырлык ризык калмаячак. Күп сөйләшмә. Кем күп сөйләшә? Анда солдатлар ат тоякларын кайнатып шулай шәке шулпаны эчәләр. Салкыннан ишеп күпме кеше кырылды, дошман пульлары да ул кадәр кешебезне үтермәгәндер. Җитте. Кычкырма миңа. Миңа кычкырырга хакың юк. Кто? Это я не имею права, да? Минем хакым юкмы? Ты... Ну-ка, Тынычлан. успокоился, старший Өлкән лейтенант. лейтенант. Я спокоен. Я спокоен. Мин тыныч. Без бер-беребезгә ышанырга тиеш, Федор Семенович. Бер кайда хәбәр итәргә кирәкми. Ну, встать. Тор. Я говорю, встать. Тор диләр сиңа. Вот. Теперь ты уж запомни. Син инде хәзер русское урысча встать. Тор дигәнне исеңдә калдыр. Фамилияңны, исемеңне, атаңның исемен әйт. Мин урысча аңламыйм. Ты хочешь, чтобы я с тобой... Фин телендә по-фински говорил, сөйләшергә да ты кто? тиешмени мин синең белән? Кем син? Мантул кәмә бой куха. Тәрҗемәчесе сөйләшә алмам мин сезнең белән. А ну и ладненько. Ярар алайса. Садись, садись. Барыбер безгә синең белән Общий язык-то мы с уртак тобой тел всё табарга равно туры найдем. киләчәк. Да. Фамилия, исемең ничек? Сіз алған қағаздарда барысы да yazılған. Qaysi polkdan nechінші diviziyadan? Мен өз тілегім білән, өз ерігім білән сылышам. Ополченец. Зайнолиннан башка тагын кимнәр белән элемтәдә? Мен бір кім білән дә элемтәдә түгел. Не кызык. Син аның җырлаганын ишеткәнсең, янына килгәнсең, атмагансың. Ничек сине кулга алды? Мен аның жырлаған ішкеш янына келдім. Ал мені құралсызландырды, әсер етті шуғына. Гаҗәп. Гаҗәп, ничексең син Финляндиядә яшәп татарча яхшы сөйлисең? Сен дә бит урыс башы белән татарча хайран гына сөйләшәсең. Мин ватанымны дошманнардан саклый өйрәндем татарча сөйләшергә. Бөтен дөнья белән сугыша, 100 телдә өйрәнерсең әле сөйләшергә. Менә бу синеке. Әйе. Синең бабаң кайсы гызанда Финляндиягә күптән киткәннәрмесең? 19-нчы гасырда. О. Профессияң кем? Без тукыма кибет таратабыз. Тиздән күрербез инде. Киләмнәреңне. Син инде безнең лагерьләрне, төрмәләрне күрәчәксең. Әлбәттә инде анда коверлар, паласлары юк. Ну шунда кычкырып ятарсың инде син. Ку-ку дип. Минем телем бар. Әйтәсе сүземне сүз белән әйтәм. Зарифның язмышы ничек хәл ителәчәк? Аник? Ул да күке. Аңа да коверлар, паласлар күрү насыйп булмас дип уйлыйм. Мен аңлыйм. Сез тирәнрәк сәбәпләр эзлисез.
Себебі қабғады ол да татар, мен де татар. Bir uq jırlar jırlıyız, bir uq tilde sileşemiz. No! Siz bir fronttan türlü yaklarında soğuşasız. Sina onda üzerinizde rahmet eytirler idi məlle mene şu situasiyonu bilseler. Bizde kışın anlay bileler. Bizde anlatabilirler. Значит, şu nojikni unutib qoldirdim desang endi. Ничего по-татарски. Peki. Да, пеке. Ну вот так, Зайнулин, вот так. Hozir. Значит, ikkingizni de aniqlab tekshirashaklar, arxivlarni ko'tarashaklar, Tatariyaning Subay terisini qopshayashaklar. Kimning ota bobosi kim bo'lgan? Kim bilan qoida nishik qo'yshan nishik itib aralashgan, ishrashgan, kimga xat yozishgan hozir borasida aqtarashaqlar. Ana sen shuni anlaysanmi? Şunun bit. Dürüstü söyledin. Ну, senin ana o'tirilgan ili qo'lga olargan shaying bo'lgan be. So'ng mana janashab söylashib o'tirganda mümkünligim bulgandır. Abi tu menga vintovkamni kiri berdi. Ну nishik atayım indi minagar mine o'zingiz o'ylab qarag'iz. Endi jir-jirladi qiz. Karadağray urman karanlık tün. Zaynolin, dushman bilan quchoqlashib, jirlashib o'tirgan kishini men bitmana hozir mana shu o'rinda o'g'otib o'tirarga tiyish. Avul menga atmadı. Sina boshqa kishiga bo'lsa u atar edi. So'ng boshqa kishi bo'lmagan bitanda men buldum. Men qizlarmiz. Meni g'ayiblagiz. Qo'rqoqlikda, xiyonatda, tilasa narsada. Avul kishini g'ayiblamagiz. Sen seni atmadı deb benim başımdan sıpırayımmasın? So'ng kishilar bitindi biz tug'ish bo'lsa da. Nende kishi, sen anla. Ul kishi tug'il. Ul kuke, anlaysanmi? Ul kuke. Darar, kuke bo'lsin. Ul menga atmadı, demak ul tilsiz kuke. Qara, sen de ardыңmı? Ardım. Da. Bitali bu boshig'ina kuke zarif. Zarif. Şek bizni birga bir qabullar ekan. Demak, tizdan bizni olib chiqib atashaqlar. Senin ne seçin? Filmga xizmat etgan deb o'ylaylar beyt. Bir o'ylaganda bizni bu ayg'ina qoldirarga tegish tugullar endi. Niye aytsangda so'g'ish bora beyt. Atarga eding Ziyatdin, atarga eding. Hozir bilan men damında jafolanmas edim, sen de o'zingizning urmaningizda saf havo sulab yurar eding. Yırlamaz kaydın Zarif. Jırlamış adamım şu. Mene durusunu aytadi. Sen bunda maxsus maqsad bilan kelmagan eding bu. Ayolmunda.
Demek bu bazı turunda sinde məlumatlar yok. Нәрселер барсың мұнда? Нәрселер bulsun indi. Betli soldatlardan, sası zimlenkilardan başka nerse bulsan. Tağın bir sıra bilsem aşulanırsın indi. Sıra Zarif, sıra. Çekişimizde artı bitirdin. Әліге бір кімні де отырмын. Жай шықмады. Mene biz bitminde bir şey yürgende sen bizni gözetip durdun. Әйе. Тек ағаш башынан түгіл, қуақлар арасынан. Сіз ашап отырғанда мен бірігізге мылтығымны түбәген еді. Атам дегенде ол қырыға янтада атмадым, шекке тегіз алмасын. Amına kırığa yantayışısı kim idi eken? Tasvirlap verelim. Сізге керек болсаңыз, Зариф. Bilmem bilen nigedir kinet bu sırav tangılık vermeye başladı. Кімге түбәгенін tasvirlап берейін мүсін? Heye, Дүрсін айтайын мүсін? dürüstünü ayt. Сина түбәген едім. Hani şundak bilen miyim ha? Сен снайпер үшін жайлы отыра едің. Demek sen beni atıp ötür alaydın. Мен сені пәкіңні кісіңе салған уақытта да атып отыра алайдым. Demek biz baribir düşmanlar senin bilen. Қарағай сен, мұнан сен енді өзің хал етерсің кеме? Дұшман етіп көресің кісі, дұшман етіп көресің, аңладың сен мені? Ziyadin. Işık düşman etip göreyim deyindim ben seni. Bu turda sileşip oturursak mı ne? Bu mizgilde isen ikincisinde yok. Bazını bu turdan nimene indi. Сағынасың ба туған яқларың? Sağınmağın kayağı. Субай ауылы әлдама тұрауын. İskitke. Kaşifem şulağını kırıyı. Зәй елға сыйрақ түгілін дәйім. Hayır. Sen kayan bilesin. Әтейім селедірейін. Babam бек зақ етіп сөйлейлер. Әткәй көп нәрсені хәтерләмей, алар кішкене уақытта кеткен арауылдар. Babam сөйлейді. Жырлайды. Анары жылайды. Анары тағы жырлайды. Ташлытаудан бүтін терек көрініп тұрайын да. Шылай ма? Hayır. Бәрәкәт орманы кәкүклерің тауышлары бүтін терек қайшытыла мұсың? İştile. Естілі? Kukule. Көкілі. Қора сен де көкі бейт. Seni de kişi tügülü kuke değil. Men aytam atmağaş. Dilsiz kuku bulabekindi o. Ай, нешік кіна мысқыл етмейлер енді мені мұнда. Қами көкі кіна түгіл, тілсіз көкі да болды менде қайса. Helsinki matur şehir mi? Yemli qala. Sen kim bulup işledin? Biz nəsilimiz bilən səudəgərlər. Ailen var mı? Var. Xatınım 6 yaşlı oğlum var. Hatınım
Tatar mısın? Elbette tatar. İsmi nişek? Tan. Oğlunun atı? Abdullah. Abdullah. Hatının Tatarça söyleşe mi? Ay Zarif. Mena qaraganda aybatrak söyleş. Oğlum. Abdullah mı? Ay Abdullah. Hop. Tatarşa siple. Gacep. Ey. Kayağına sivilmegen iken bu Tatar. Bir oylaganda kuanışlı көрініші ikinci qaraganda. Bir-birimizga qarshi so'g'ishib beradi demoqchi bo'lasan. Alay qara tugul. So'g'ish bitindi ol qachanda bo'lsa bita baribir. Har narsaning mazog'i shigi bor. Jaratmılar Tatarını Ziyaddin Tuğan. Jaratmılar. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ana şulay ayttirib o'tirganimiz biz. Hani işte böyle Tatarını yaratırga teyişler. Yaratırlık etsin özün Tatar. Yok baribir mine. Türlü taraflarga sibili bitmesek güçlürek bulur idik şekilli. Yok de Tuğan yok. Türlü sebepler arkasında taraldı kaldı. Isen kalır için ketuşisi bulgan. Yaxşı turmuş izlevçisi bulgan. Özün kişi deyip hisseder için ketuşisi bulgan anlıyorsun. Halk yazmışı. Halk yazmışı indi o zarı. Biz ana senin bilen jırlardagına jırlıyız, hey? Qaraga. Ziyaddin mine şunu oylap koydum әлі. Mine mucize bulup isen kalsak. Sud bulur bitindi. Mine hüküm itkende. Gayiplerimiz kıtışkış deyip tapmasalar isen kalırız şat inşallah. Isen kalsak. Finlandiya'da Kızıl Armiya alacak indanı. Sısısır sostafında bulaşak bitindi mine bu tireler. Ziyaddin. Birbirimizni izlep tabırбыз. Subayga qaytırsız kunakka жүрüşürбіз. Arıga tilirəsin sen Tuğan. Ay Allah. Siz bir barıgızda kırbanlar. Sizni kızganırga gerek şu. Qaralev. Sen meni atmadım degeçte әлле нәрсені әйтергә хакым бар деп ойлыйсың агырысы. Şu kelimeler. Нишләп килмәсен? Jırladıysa. Düşmanга жыр-жырлап утырага мен. Olaysa özüm jırlayım zarı. Asıl taş
esir buldu gaziz var. Başına da gerşinler ukay elhem suresin başına da gerşinler ukay elhem suresin bizde balay bulmaz idik Xuday yazgan kuremsin bizde balay bulmaz idik Xuday yazgan kuresin bizning iller qayda deyip qirq og'zimdan so'radim bizning iller qayda deyip qirq og'zimdan so'radim qirq og'izlari qiyirdash o'tardim da yig'ladim qirq og'izlari qiyirdash o'tardim da yig'ladim Babay! Babay! Men qaytdim. Men Leningradga bordim. Sening Lebedев Anatoliy Yevseevich oldindaga Putinni aytdim. Babay! Tag'in she'rladingmi? Kızım demekmekçi bulasın babay. Bilen. Babay. Yeli bas hele. Bilen. Hazır biz senin bilen uğramğa işlemez. Yeli. Bilen şulay. Babay. Sina türlü başlarına kirek. Bulay yaramay. Yeli. Babay. Biz senin bilen urmanğa işlemez. Mine, urman. Babay. Mine. Ne kuga kışkıra. Babay yok mu? Ya. Babay, men qaytdim. Sening unug'im Nazima. Sen har vaqt men qaytqach tirilasan. Sening men yonimda bo'lganda tiling ochilar. Silashga boshlaysan. Yali babay, aytali biror so'z. Kızım! Babay!
Irak сәфәргә җыендым. Нинди сәфәр? Нәрсә һаман кылынасың инде? Әйдә бер җиргә барып кайтабыз. Кара әле кем бүген ничек матур. Кәшифә, мин теге лагерга барып кайтырга тиешмен. Нинди лагерга? Мен сиңа теге фин татары Зиятдин турында сөйләгән идем бит. Әйе. Менә мине аның язмышы нык борчый. Исән микән, үлде микән, лагерда микән, нишләттеләр икән? Менә мин исән, ә ул Ул да исән. Күпме кешеләр төрмәләрдән кире әйләнеп кайтты. Фин татары менә ни эшләп үтерделәр икән? Кәшифә, күпмесе менә кире кайтмады. Күпмесе юкка чыкты. Зариф, син тынычлан. Соң менә син генә бер нишләт алмыйсың бит инде хәзер. Аңар бит гади әсир итеп кенә карамадылар. Монда бит минем гаибем бар булып чыга. Соң менә нинди гаебең булсын инде аның алдында? Син гел шулай, үзеңнән үзе гаеб эзләп, үзеңне үзең ашыйсың. Кәшифә, минем бурычым Муланда бару, аның язмышы белән кызыксыну. Мин аның язмышы белән кызыксынмасам, мәңгегә жан тынычлыгына ирешмәячәкмен. Күңелем сизә. Бәләгә тойрыктыр яша. Нинди тынгысыз кеше булдың соң син? Кәшифә, мин тиз арада әйләнеп кайтырмын. Мин офицер. Мин аның язмышы белән кызыксынмасам, офицер гына түгел, кеше дә була алмыйм. Разрешите, вы начальник лагеря? Да. Здравия желаю. Вы? Ну, я начальник лагеря, вы-то кто будете? Я? Капитан Зайнуллин, полный кавалер орденов славы. Ну, вижу. Ну вы должны меня помнить. Да как же не помнить-то? Хәтерлим мин сине. Тик син ул чакта герой түгел идең, Кирилл, синче. Ай, капитан, узайды, уз! Кавалер! Сіз лагерь начальнигі екен. Партия қая құшар, шунда барамыз енді қызметке. Отыр, Зайнуля. Мында қарады. Ну, давай өзің сөйле, қайларда тамамладың соғышына? Белоруссияда. Берлинге қадар барып жетіп болмады, қаты жараландым. Берлинге барып жетмесең де кішіңнен келе алған ішлегенсің. Офицер болған. Молодец, штрафниклардан. Бик сирек кішіні мұне бұлай зорлайлар, бик сирек. Герой болған, а? Ну давай, Зайнуллин, давай. А ведь мен мұнда ішке келгеш, сені қоқтар қызықсыздым. Фронтта деділер жылы. Фронтта. Мен сені мұнда ұшыратырмын деп ойламаған едім. Алты мен де сені қабат бұл лагерда көремін деп ойламаған ем. Сағындырдым әлі. Мен сенің юморына қабыл ете алмайм.
Ну да. Мындай сугышлардан соң нинди юмор хисе калсын инде кишилерде. Фин снайперын хатırlыйсыңбы? Нинди снайпер? Финляндия татарын. Жап хатırlamazка. Kuke! Senin de kuşamatın. Kuke! İyi duymuyorsun iyi de. Kadının mındı giroyla olay deşmesler. Hazır min tükürem min anışık deşulerine. Yo. Mine min Yo. frontqa keter aldığında ana şu лагерда көрдüm. Anlamadım. Nişe mında bulsan iyiydi o. Мен бит аны көріп сөйлештім. Чолғанышта қалып бұл яңадан әсерлік кереккен. Қойшан көрді. 41-ші жылны өз көзлерім білен. Мен білмеймін. Нешек келі білеккендір ол мұнда. Так, сен әні 41-ші жылны көрдім дейсің. Мен бит мұнда ішке 42-ші жылның күзіндегіне келдім шол. Güzeltip qarayım. Lekin Türkizler bir ağır bulaşır. Bunda bit malay ko'pmi kishi o'tirgan. Hozir ko'pmi o'tiradi, sen bilasizmi, qo'tish. Oralarında hatta tirkalmaganlari da bor. Ziyadinni tirkamay qolmaganlardir. Kimni deysan? Ziyadinni. Bu tege ko'kaning deysimi, sho'laymi? Yetersiz ko'ka, atmadali u menga. Ay, atmagan ol sen ham. Men aning yazmishi bilan qiziqsinib keldim. Sen bilay, qo'rqmaysan meni anangni yazmishi bilan qiziqsanib yeriga? Anlamadim. Mana sen hozir fashistni jengib qaytgan boyovoy ofitser, полный кавалер орденов славы. Shulaymi? Shulay. G'oylang bormi? Bor. Sana shu g'oylang bilan Zaynolin tanishqina. Unga sulga qaramishag'ina, teginde munda tig'ilmishag'ina yashab yot endi seni. Nixon sen hamon o'z kutinga приключениялар izlab yuriysan. Men Ziyaddinning yazmishini ma'lum qilmaycha tanishqina yashab yota olmayim shol. O'zgarmagansan ya, o'zgarmagan. Hayır. Men hamanda şoluk. Kişiler bit siz tilaganchagina bir türlü bo'lmayacak, bir qayshanda. Ya kimdir ballotaga kirib matashatib bilmasa u. Men anglayman narsa aytirga tilaganimni. Vot. Anlasam. Bek yaxshi. Men o'tinaman. İzledik o kişini. Конечно. Albatta. İzletiriz. Unuttuk ki sen o'zi yaxshini hamanda qatlovlantirgan matashasin, ha? Tashbat polkovnik tag'in nechuk qatlovlantiruv mumkin so'ng endi u bizning yazmishlarini. Men bit u qatlovli yazmishlarini o'zim bilan birga tug'ishgan shtrafliklardan eshitib shaqqin aqldan yazmadim. Türmelerden çıkıp utqa kirgan yigitlarning bit yartısından ko'pisi bir qayıpsiz kishilar edi. Öyle sen benim kengashimni unutmayla, ya'mi? Mana bulay ko'nglingdagini oshib aytib tashlaydigan odatingdan oranlarga Hayır. Sen bik yaxshi bilasan shu mening odatlarimni. Yo'g'isa 40-yilni 10 yilga hukm etmaslar edi. Men seni hukm etmadim, seni tribunal hukm etdi, tribunal. Abid, materialın әзірлеуші sen edin. Sen rahmat et. Türmedeki 10 yıl uğruna sana işanıp,
Kuluna kral tutturganlar için hem vatan aldığındaki gayibini kan bilen yuvarga mümkünlük bilgenleri için. Koyduk ki gutan yermesi mında, yerme! Жоқ, сен білесің ол кіші турында. Ну kim turunda, kim? Koke turunda mı? Тілсіз көке. Bilem. Lakin min betinde sır itip tatarga tiyiştigi yaki bu esir turundaga informasyonu. Исән ол. İsen. Исән болса қайда ол? 44 yılında Finlandiyaga 18 esirini uzatkanlar idi. Onlar arasında ol da var idi. Ne işlisin? Ne işlisin betinde? 4 yıl oturdu indi oturup onu lagirde. Anın korağı sen isen. А вот Шаталовны hatırlıyorsun mu? Одессаны faşistlerden sakılaganda halak ola. Sevryugin. Воронеж'dan idi bit. Окружение'de kala Германияga kualar. Şundan beri haberi yok. O пропал без вести. Яхно Fin soğuşunda okuyatıp kala. Рассуханов. Çeçenlerinin işleri katılırlar. 44. yılın barısında sürdüler Zeynul'in. Ben sana ihlas köngülden aytam. Ben senin isen sağ oluna big shot. Kurulmadı big shot. Жоқ, ышанмын мен сеңа. Duya başladım betelmin seninle. Ол хаман шушы лагерда. Kim? Зияддин. Ну черт да знает, ну belki mında malay kim gına yok. No. Мен Мәскеуге барам. Бар Мәскеуде бек кетіп тұраларды сені. 40 yılның ішінен қозғатылуын тілесің десең. Қозғалсын, әлі нәрселер қозғалсын. Мен соңғы тапқыр талап етем. Іздетік ол кішіні. Ғафу едіңіз, лагербек зор аны ізлетірге менің кішілерім yok. Өзім ізлеп ере алмын бетіңді мен аны. Аңламадым. Senin o kukanını izlep yürürge min senin atan Habib Rahman tüyün. Да. А вот теперь тебе хана, герой. Слышь меня? İştesin mi герой? Хана сиңа, хана. Атам, сука! Сен тылда өз кішілеріміздің қанын ішуші жанбар. Сіз фронтада қанlarımızны көп іштіңіз. Неміске қарағанда да көбірек. Сіз қарап еттіңіз біздің ең асыл кішілерімізді.
Семен говорит. Значит так, задержан агент западной разведки. У меня в кабинете. Все, хорошо. Да. Мен сені таныйм. Sen mi Zarif aga? Атыңны ұныттым. Yok baba sana tanışkışın түгел. Баядыр көрдім. Yok, biz tanıştık. Мен сені білем. Ұныттым ғына. Кияу түгілдір бей. Yok indi baba yok. Men bir kere aktan keldim. Hamit atlı bulan. Ән işlepsin. Yüzün tanış. Yiyeceğim tanı. Tanış. Tik subayga gita tugul akılsa. Subhane kadi 8'de yarı. Men Finlandiya'da. Sinelle. Hayır. Men Ziyaddin babamdan anaga bulan. Sen mi? Yok şu. Bir yıl elek vafat oldu. Yarituğa! Şuşunda huşlaşık! Anlamadım. Siz var! Asil. Biz geri kaytan! Kaya. Özümüzdekiler yanına! Sinirse. Allah senin de bir teşekkür bir tuğan sinirse. Min geri kaytan! Düşman yanına çıkmayın min! Zarif. Katıldık bitinde. Neseden? Senin civarını istesin mi? Gittik de bizimkiler yanına Zarif gittik de. Yok! Düşman yanına çıkarga tiyiş tügülmeyin! Düşman. Min misin ha düşman? Anlattı beni kime direksin mi? Nihayet özünü kışı deyip his edeceksin Zarif. Ziyaddin, minin tuğan ilim, ata-anam, kaşifem var. Minalar üçün Satlıkcan deyip atalasım bilmey. Sonunda tapkın ettim. Gittik de bizimkiler yanına. Yok, Ay, itiyle kışı bulup çıktın sen tuğa. rahmet sana. Özüne rahmet Zarif. Мен сеңа бірнендей де яқшылық іштемедім. Жырың үшін рахмет.
Шын кіші болуың үшін рахмет. Dünyada mındı kişiler kutlanmaz Zarif. Ұшлашық. Başka көріші bulmasın tuğan. Ұшырашсақ та, бір-бірімізге мылтық түбәп ұшырашмасақ еді. Зияты! Тоқталы, менің сеңа бір өтінішім бар. Benim yazmışında Halit'irgen. Al hadi, Kaşipem'nin fotoğrafını ham kulcavlığı. Kulcavlıqны да ол шеккен еді. Meni atarlar indi. Sakla. Kulcavlıqны да fotoğrafını da. Zarif. Indi qıtıldık degan şkina bit. Var indi! Здравствуйте. İsamsız. Sen mi? Tağın kildin mi? Ne da? Nerse kirek? Значит, biz koraklarını tuttuk. Nindi koraklarını? Как же ерті қызны талаушыларını tuttuk. Тілесеңіз biz оларны hükümге tartalamamız. Yok, hüküm etmegiz. Yaşasınlar. Yarar. Halleriniz mi çıksın? Bana seni kurgeç. Naşarlana. Ничего енді siz alayım, енді sizge dil yakşı yer bilen yine gidem. Buna bit, как говорится, изъяли koraklardan. Значит, зажигалка, паспорт, суоми бегиски. Sizniki mi? Bana bu aybırlar için. Rahmat. Ну, наконец-то, sizni nişikte bulsa suyundire aldım. Sen bu kartını aldadım de biliyorsundur indi. Anlamadım, senin nerse babay? Sen bit Zinoviyev tugel. Belkim baban familiyası bilen girmişsindir. Ya sen Zinoviyev tugel. Şul bulup kılanasın gına. Sen eli yaş. Tecrüben az. Mendi tecrübe tağın. Kişiler bilen işitu tecrübesi. Yarar. Bolsun. Amin sizning biyografiyingiz bilan tanıştığımdan da benim familiyam Zinovyev tugul, benim familiyam Zemin. Şağansın. Babana şağansın. Babay sizni halkta gilsiraştıra. Biz bit hazır mındağına, şanlıdağına yaşayımız. Birisini aytkanda sizning bilan aralaşırga menden babay ötündü indi. Aralaşırga başka yol tapmadınız mı ne? Babay sizni geliske ala. Haman tınışsın almayıken. Yok, sizleri sanınamadınız ol. Şın köngülden sizning turmuşuğuz bilan kızıksınız. Selametliğiniz için büyük burşular. Karşışında rahmet indir sizge. Sina da rahmet. Mınnan arar beni büten burşumağız ya. Gerek şakta beni aşaltıradınız, ya mı? İsənmi? Sen, Nişik yaşaysın? sen benimlik yaşavımını üzüme karaganda eybettirek bilesin tügülmen. Buna yazmış bizni tağınıştıraştırdı. Dünya bir de keng tugul ol. Zarif, kilişesin mi? Sizin için, yok, sizin için tarihinde ol. Benim iyimini basu kemiklerin nik iyiştirdin sen. Onağının stajirovkisini minde uzdırga buldum bunu. Seni işratuma min bik şad. Zepkin'in pasportu bilen sarjigalkı nik kirek bulursun. Başları Zarif. Bizga sening bilan siylashir so'zlar bitganmini. Biz bit sening bilan ko'p og'irliklar kechirgan kishilar. Ul ağırlıklarını biz
Türlüçe geçirdik. Yöneklerin geç bulama. Hatta yöneklerim turunda bilesin. Tilsiz kuki degan qo'shamatligini da bilamadim men. Xatiringdami tigi fin tatarın. Kuki bo'lsa da ol bit tilsiz kuki chunki yotmadi degan edi. Kecha menga bir şatlıklı haber getirdiler. Şuna ko'ra halim yaxshi bugün. Nendek xabar? Siz ansın da bilesiniz. Kim jırlaydı? Onugum Nesime, Kaşife Bisikmik, is gitkiş matur jırlayız. Nendek jır bu? Siz bizge buten kağılmak zinde. Aktık günlerimni tınışkına yaşayın zinhar. Сиңа кагылган киши юк. Әле бик кагылырлык вакытларда да бер шумас кабылып сине. Anlamadım. Сыргынга сыргын Шишен Расухановтан посыл калгач, сиңа бер ким бер сүз әйтмәде. Onun için Rasukhanov kabir bir hal olmagandır mı? Ой, Расуханов, Аслан Расуханов. Bizning so'zlaymiz. Sovet fin sug'ush invalidi 1995-yilni Federal aviatsiya Grozny qalasini bombaga tutganda halok bo'ldi. Naq yurtlari ustuna chapim. Fadrana 5 ulida tog'larga qochib Rossiyaga qarshi sug'ush oladi. Olg'a tavan ishi qilib bitaranda narsa bilmayman. Min bilen Nişek? kanattaki şey. Nişek karattaki şey? Buna şunay kanattaki şey. Kuk kildin şimdinde. Sine kure geldi. Sina haman Ziyaddin'in mine atmağı tıngılık vermeyi. Көп yıllarımızda sen şu sırava cevap da almışsın, izah çıkarsın. Sen haman mine şanmışsın. Üzüm bilen görgen indir bir zor sırrını alıp gitem deyip kaygırasın. Başlık kişi sizlerim. Şöyle aytarım. Niçin siz Ziyaddin bilen birbirinizi şulayımlık yakladınız? Kukke sözünün tağın min anlam ötürgen birer mağanası var mı sizin arada, ha? Sen akılsız kişi değil. Lakin bir koyşan mana bu şırlarının mığın mağanasın asılın anlayamayacaksın. Kuki sizin işiktir. Ama bu şırının sen bir koyşan bilmeyecek, anlamayacak diren mağanası var. Elbette dünyada bütün nersenin dağına bitirir mümkün. Şulaydı. Niçin siz ikiniz de kuke idiniz, ha? İkiniz de tersiz kuke buldunuz onlara. Yöneklerim kuzalıp tutluğa başlaganda vakti bilen tilsiz kalıp durgaç men kuruktum. Lakin bir kuki tilsiz kalgandan urman yaşavdan tuktamaz dedim men üzüme. Agar barımızda tilsiz kalsak, tilsiz sözünün sen anlamay turgan mağnasından Amına Ziyaddin'in isen kalıp balaların, ınıklarını üstürgenini bilgeç, ınığının tillikenin kurgeç ve işitgeç, benim köngülümde ümmet uyandı. Vintovkını tilsiz kaldırgan yerini nişek ötürüp bulsun iken. Sen bütün ne? Allah nerseler tırında silisin. Ya, belki şulaydır da. Bu dünyada her kim özünükün sili.
Тілсіз түгіл мен. Сияттин да тілсіз түгіл еді. Ұнықларымыз да тілсіз түгіл. Аллаға шүкір. Мына мені тынычландырдай бірәр сөз айтмайсың екен. Мен сіңа саулық, сәлемәтлік тілеймін. Тағын нәрсә тілейсің енді меңа? Тағын нәрсә тіләмейсің енді меңа? Ұзын ғұмыр тілеймін. Ұзақ яша. 100 yıl, 200 yıl yaşa. Çünkü anlamay kalgan nerselerini anlarga vakit sana көп керек. Sıravlarına cevaplarını tabarga sana uzun ömür gerek. Nihayet anlagaç, belki tövbe etirge de biraz vakit gerek olur әлі. Хуш